Бұл хәл Японияла болды. Безнең экспедиция қалаға юланды. Вулканның кратерына төштек. Шул вакыт вулкан атып ебәрмәһен. Янедгез тавыш. Тегендә бында таштар оса. Кайнар лавага. Катысқыз хәл. Вәтәй. Шунан? Шунан ни? Мин барыһын да коткардым. О. Konnichiwa, Oshimate, Meteo Sakare, Koreneka, Banzai. Кем ул? Минеңсә бұл панда. Ниндәй панда? Ниндәй дип? Олар көнсыгышта яшәй. Нимә кирәк уга? Нимә кирәк дип? Һин беләңдер, мөгаен. Һин бит ул яктарда булганың. Мин. Хәзер барын да асыклайбыз. Welcome, tourist! Konnichiwa, Oshimate, Meteo Sakare, Koreneka, Banzai. Карала, актылып. Минеңсә ул алашкан ахыры. Юк, ул бит турист. Безнең урманнарның истәлекле урыннарын күрергә дип килгән. Үзегезне өйгездә кебек хис итегез. Хәзер һезгә экскурсия үткәрербез. Бына был безнең аш бүлмәһе, бында без ашайбыз. Тегендә безнең фотолар, был безнең люстра, игътибар итегез. Ул эше тәҙрәнән бик хозур күренеш. Карала, ул безне аңлай дип уйлайһыңмы? Куй әле! Телескоп, һуңгы модель, күк есемдәрен күзәтү өсөн. Һәм экскурсия безнең һуңында ишек. Ул ук инеү өсөн, шулай ук сыгыу өсөн. Танышуыбызга бик шатбыз. Һау булыгыз, хушыгыз. Уга охшаны шикелле. Актылып. Минеңсә ул шулай ялашкан. Юк. Уның ашагыһы килә. Актылып. Әнеңә ул улай булгас ашамайың? Уларда көнсыгышта юла шулай. Сей церемония дигән балалар. Без сәйде, былай гына церемония гына сәбәп. Әйе. Я, хәерле юл. Ак юл һәргә. Көнсыгыш. Актылып. Мин һиңа адашкан дип торам бит. Юк. Ул бит турист. Сувенир алырга дип килгән. Нимә бүләк итәргә икән аңга? Әллә һинең телескопыңны бирәйекме? Юк, нимә? Ул бит яңа. О, карале. Сәгать охшаны. Konnichiwa, Oshimate, Koreneka, Banzai. Haya, mesete koregonzaimasu. Arigato. Mata masaradek. Mesete koregonzaimasu. Arigato. Mata masaradek. Хошыгыз. Хушыгыз. Һау булыгыз. Ау булыгыз. Хошыгыз. Әйтеп торам бит, адашкан дип. Елмаеп һау булашабыз. Хошыгыз. Хош булып тор. Икән йөрі. Хушыгыз, ау булыгыз. Ау булыгыз. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Турист бит ул. Әмма адашкан турист. Хошыгыз. Хуш. Һау булыгыз. Турист бит ул. Хушыгыз, ау булыгыз.